Xayrlı gün Татарстан, xayrlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Bugün 16 noyabr sişembe. Min Elza Ahmedjanova һәм тапшырубызның иҗат төркеме безнең белән булган тамашачыларга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Бүген Халыкара сабырлык көне. 1995 елның 16 ноябрендә ЮНЕСКО оешмасы сабырлык принципларын чагылдырган декларация кабул итә. Анда һәрбер кеше төрле, ләкин хокуклары һәм дәрәҗәләре буенча тигез дип игълан ителә. Бүген Россиядә проект төзүчеләр көне. Объектларны сафка бастыру проект ясаудан башлана. Беренче тапкыр бәйрәмне 2005 елда Санкт-Петербургта билгеләп үткәннәр. Мең 848 елның 16 ноябрендә атаклы Польша композиторы һәм пианист Фредерик Шопен соңгы концертын бирә. Композитор авыру сәбәпле Лондонда узган концерт программасы 1 сәгать кенә дәвам итә. Кереме Польша иммигрантларына күчерелә. Кызыклы табышлар, кадерле истәлекләр, гыйбрәтле язмышлар. Безнең мирас журнал битләрендә нәкъ шушы темалар белән бәйле язмалар урын ала. Бүгенге көндә республикабыз басмалары арасында безнең мирас эчтәлеге белән дә, бизәлеше белән дә алдынгылардан санала. Быел журнал үзенең 30 еллык юбилеен билгеләп үтә. Шул исәптән без студиягә кунак итеп журналның баш мөхәррире, язучы Ләбиб Леронны чакырдык. Хәерле көн, исәнмесез Ләбиб әфәнде. Журналның беренче саны 1991 елда дөнья күргән һәм бүгенге көндә безнең мирас исем астында чыга һәм аның дәнәсе менә мин карап уздым. Соңгылары 3217 дәнә булып чыккан. Менә сез ничек уйлыйсыз, укучыларны бүгенге көндә журнал укырга җәлеп итер өчен нәрсәләр эшләргә кирәк, ничек язырга кирәк, ничек журналны чыгарга кирәк? Һәм инде менә бу 3000 бик әз түгел микән? Zamanasına göre evet yine sıfırlar diye betekinde uzanı. Jurnalını okuttırır için hazır bir şutsuz jurnallar, şutsuz gazetler çıkar. Bizim elek bir Sovet zamanında diye betekinde anda jurnallar sana bir ulkatlı kuptuğuydu. Yaşlar jurnalı da yoydu, ballar şimdi bir Salavat Köprükü jurnalı çıkmıydı. Hazır mı şu 90'lı yıllardan sonra bir hesap jurnallar çıkar başladı. Hem de şu hesaptan bizim uçakta yine miras ismi bilen çıktı, miras jurnalı çıkar başladı. Halk bir yaratıp kabul etti. Mirasın ol vakitte eli nişektir tarihi miras bizim Tatar tarihleri turundan materyallar. Bizim yazışlarımızın munarşı basılmayan İshak yazışlarımızın mertebeli olup yazışlarımızın eserleri çığa başladı şunda. Hem şunda gadi okuşlarımızda şu jurnalını alıp aldırtıp ilerine her bir sanın kaderlep okup jiyip var. Şunda kişiler var bugün jiyip el kavat okuylar eymi. Emine bugün günde ise yıllar vaziyet özgerdi küp derecede bizim bir küp okuyturgan bir tegi қолында kitapsız тұрмай тұрған кішеріміз бар шундай. Оларда һәр бір ауылда олайды. Менің әнем шундай еді. Әти шундай мына үздіксіз шул китапларсыз тұра алмайлар, журналларсыз тұра алмайлар. Ана шундай шәхесләрбез көбісі әкреңнән бақилыққа кетіп бара. Шуңа күрә укучыларыбыз да килми. Аннан соң килеп керде телевидение интернет килеп керде бит телефон хәзер күп яшьләрнең кулында һәр вакыт шушы әйберләр. Менә шуларны да истә алып, искә тотып дигән кебек инде журналны безнең мирасны инде без элекке чыкканда кебек теге тарихи нык тарихларга багышлап бик чыгара алмыйбыз. Чөнки кешене биздермәсе өчен фәнни популярлык телдә язарга тырышабыз. Инде бөтен кешегә дә аңлаешлы булсын ул сүзләр, катлаулы сүзләр бик хәтле булмасын. Инде кем кызыксына тарих белән, анда тарихи мирас белән, әдәби мирас, борынгы мирасларыбыз белән, алар менә шушы безнең журналдан алган мәгълүматка таянып, карале, моның бит әле тагында ойдадыр чыганаклары бар икән, китаплар бар икән, шундый миңа бик күңелемә хуш килгән шундый язмалар бар икән. Мин аны табып укыйм әле, менә мирас күрсәткән, сайтында да язганнар дип, аны шулай итеп укысыннар өчен без инде әйткәнемчә фәнни популяр телдә чыгарга тырышабыз журналны. Кемнәр нигез салган менә бу журналга, тарихы ничек булган аның? Бу инде 90-нчы елларда менә шул вакытларда бит инде Салават Көпере чыга, Иделе журналлары калкып чыкты, дөньяга тарала башлады. Һәм инде менә безнең менә шу мираска нигез булып
торган Мирас журналына да негіз салынды шул елларда. Аның әлбәттә беренче редакторы Филюм Мусин һәм кызыклы бер факт, инде мин аны сайтларда да әйтәм, кайбер очрашуларда әйтәм. Филюм Мусин тумышы белән Мөслим районының Иске Карамалы авылыннан чыгышы инде белән һәм менә хәзерге баш мөхәррирнең дә паспортында язылган Мөслим районының Иске Карамалы авылы дип. Менә бу үземә күрә инде бер кызык факт. Миңа калса, соңгысы булмасын инде. Соңгысы булмасын. Менә шул Филюм абый Мусин башлап җибәргән, үзенең фикердәшләре белән башланып киткән журнал бу. Анда кемнәр булган безнең Фатиха бирүчеләр? Ул вакытта Мир Касыйм абый, Османовлар анда, ул вакытта безнең менә Фәндә Сафиуллиннар, ул журнал өчен җан атып йөргән кешеләр, Фатихасын бирүчеләр, Әмирхан Еникиләр, Мөхәммәд Мәхдиевләр ул вакытта тагын пик хисабында Гомәр Бәшировлар безнең менә Фатихасы белән саллы язучылар, саллы әдипләребезнең менә шу фикерләре һәм алар журналда басылып та калган. Без аларны инде вакыт-вакыт менә шу 25 елын үткәргәндә, менә быел үткәргәндә дә без шушы әдипләребезне менә мондай Әмирхан ага Еникиләр дә менә шул Гомәр ага Бәшировларында журналларыбызда бирәбез фикерләрен, хәтта буклет итеп та чыгарып өлгердек менә бу 30 еллык бәйрәмгә. Менә сез ватаным Татарстанга интервью биргән булгансыз. Монда шундый юллар бар, укып китим әле. Әгәр мәктәптә укыганда яки студент вакытларда безнең Мирас журналының баш мөхәррире булачаксың, иҗади мирас белән шөгыльләнәчәксең дисәләр, ышанмаган булыр идем. Икенче яктан үземне бу эштә мәктәптә укыганда ук әзерләгән булганмын икән дип язасыз сез. Бу инде әлбәттә сезнең безгә мәгълүм булган шушы балкон архивыгыз турында сүз бара торгандыр инде, тупланган. Менә шушы балкон архивыгызда сакланган материалларның күпмесе журнал битләрендә урын алды. Аның бер 10% да урын алмады дип әйтергә була. Әкренләп керә инде ул. Ни өчен дигәндә, чынлап та менә бу бәләкәй чагыннан ук мин шушы мирасны туплаган икәнмен. Мин аны мирас журналына килеп эшләргә насыйп булмамаса, мин аны уйламаган да булыр. Бу эшне әбиләрдән өйрәнгән язмаларны җыеп, такмаклар, такмазаларны, җырларны җыеп килгәнмен. Һәм инде менә шушы мин ниндидер теге эчке тыймлауда түгел, инде Аллаһка Тәгалә шулай итте микән инде, кил архив җыйгам, кил архив иге, кайта балконга тулы, балкон тулды, бөтен киштәләр тулдымы. Ләкин һәрберсе әкрен генә үзем бастырып битә ул менә, үзем бастырып чыгарам. Менә соңгы вакытларда инде редакция хезмәткәрләре белән кушылып, шундый ук менә дивар газетлары гына бар, университетта чыккан дивар газетлары, редакциялар чыгарадыр дивар газетләре, кызыклы. Анда күпме мәгълүмат, күпме шәхесләребезнең язмалары бит. Әле менә бу соңгы соннарын берсендә генә университет газетын чыгардык. Анда әдәби сүз газетының аны безгә Марсел абый Бакиров китергән иде. Марсел абыйның бактың исә ул үзе рәссам булган икән үзе. Рәсемнәр ясаган, карикатуралар ясаган шул газеткә. Анда безнең Әнвәр Хәйри дигән зур галимебезнең истәлеге бирелгән булган, безне укыткан укытучыларыбыз, остазларыбыз турында. Менә бу сонда без аларның анда сөйләгән фотолар белән бизәгән булган. Шул фотоларны biz журналда файдаланып чыгардык. Менә бер өлешне әле кергәнә кайтарабыз инде мирасны, балкондагы мирасны. Халык үз шәхесләрен онытмаска дигән девиз астында сез эшегезне башкарасыз һәм менә күп кенә сәяхәтләргә, эзләнүләргә үзегез чыгып китәсез. Бүгенге көндә бит инде интернеттан да мәгълүмат алып була, телефон аша да аралашып була, шулай бит электрон почталар белән дә. Шуңа да карамастан сез үзегез барырга тырышасыз, үзегез сөйләшергә, материалны үзегез тупларга тырышасыз. Менә шул бер кешенең шәхесен эзләп кенә без барып та әллә ничә башка шәхесне ачып кайтабыз. Менә бу әле мин Астрхан уйлап торам, Башкортстанда барып кайттыгым. Һәм аларның әле кайсыларына битараф мөнәсәбәт хәзер хакимият вакыт тарафыннан әйтеп, Башкортстанда Сәгыд Рәмиевкә битарафның салкын мөнәсәбәт, гомумән булмавы аңа карата мәңгеләштерүдә бернинди эшләнмәве менә күзгә чалынды. Безнең йөрәкләребез әрнеп кайтты. Шул Астрханга барып кайттык. Анда да шул Астрханда да Сәгыд Рәмиев булган кеше 4 елма анда Идел газетасында эшләп кайткан. Аңа да бернинди мәңгеләштерү уңайына ни истәлек тактасы, ни музее, ни урамы дигән күп андай берләрдә юк. Һәм менә кайткач шунда булып йөргәндә Җәлилнең килеп киткәне билгеле. Астрхан якларында Абдрахман Гомәри дигән зур шәхесебез, Мәрҗәнинең шәкерте, шунда газетлар ачып, шунда бөтен дөньяга Гаспринскийның тәрҗемән дигән газеты шикелле зур бөтен дөньяга тараткан Исхакыйлар язышкан газетлар алып чыгарганнар анда. Һәм шунда әле менә тагын карап торам, Борхан Мансур
Торып деген шәхес безнең Татарстанны төзүдә, Татарстан Республикасын барлык китерүдә катнашкан кеше һәм репрессиягә эләккән зур бер шәхес. Ул бактыңча ул да Әстерханда жүргән, Әстерханда шунда эшләгән, революция эшләгән, шунда башлап җибәргән. Менә бер барып кайтканда гына ничә кешенең, ничә шәхеснең бер төбәккә бәйле икәнен күреп кайтабыз менә шундый. Һәм мин инде әйткәнемчә, без Союз Яшьләр берлегенә союзга алганда да мин әйтергә тырышам инде яшь каләмдәшләргә, әгъза булып кергән кешеләргә, син нинди шәхесне күтәрер идең? Онытылып бара торган шәхесне, или онытылып бетмәсә әле безнең телебездә булса да, кемне син менә мәңгеләштерүдә үзенә эш кертер идең дигән фикеремне әйтеп киләм мин. Шушындый эш башкарылса, безнең бик күп шәхесләр, мин менә көн саен яңа ачыш ясыйм, яңа шәхесләр чыга. Чын мәгънәсендә. Мин әле ничә ел элек кенә Сәйид Вахидиләрне белмидер, мисал өчен, ничәдер ел. Һәм менә шундый шәхесләр булган, алар да шулай репрессияләнгән, фаҗигале язмыш кешеләр. Безнең милләт өчен, безнең мирасыбыз өчен зур мәгълүматлар, зур бой эшләр эшләгән кешеләр. Менә бу төрле ачышларны, көнегездә булган менә бу очрашуларны, шалтыратуларны сез көндәлегегезгә язып барасыз. Менә безнең белән булган очрашу керәме бу? Язып куячаксызмы? Керә бөтенесе дә монда булдым дигән инде. Минем иртән таңнан башлана уянудан көндәлек сынап та мин соңгы 2 елда инде бер көн бер теге вакытын сәгатендә калдырмыйча язып барырга тырышам. Әлбәттә, кайбер юлларда йөрүләр вакытны азрак бүлгәли, кыскарак языла кайбер вакытны. Әгәр дә инде өйдә булган чиракта булса бөтен мәгълүматны. Чөнки өйдә отырган чиракта да телефоннан үздексез шалтыратып торалар. Үзем шалтыратам, кем беләдер. Анда бит нәрсәдер мәгълүмат алышасың, ниндидер мәсьәлә хәл итәсең. Аларның барысында бер-ике җөмлә белән булса да әйтеп кую көндәлектә. Үземә дә кызык менә, яна үтеп китте. Былтыргы көндәлекне минем укыйсым килә. Анда нәрсә генә юктыр мәгълүматлар. Бүгенге көнгә бәя бирелә. Шәхесләребезгә шул журналда эшчәнлек турында, безнең мирас эшчәнлеге турында да мин анда язып куям. Үзебезнең шәхесләребезгә бәядә бирелә анда. Аларның бүгенге көндәге үзләренең тотышлары да анда теркәлеп куела. Шуңа күрә ул бер ел язма рәвешендә инде минем көндәлек бара. Ел язма, тарихи ел язма шул мираска әйләнеп бара ул. Менә шул мирас журналының бер эштәмә кушымтасы кебек дип әйтер идем мин. Менә бу киләчәк буыннарга нинди мирас калдырырга ниятлисез дигәнгә менә шушы җавап булырга мөмкин инде, шулай бит? Инде күпмедер дәрәҗәдә менә мин бүгенге көндәге эшчәнлегем һәм үземнең каләмдәшләремнең менә ничек итеп иҗат итүләре чын мәгънәсендә балалар әдәбияты бармы, алар анда бөтенсе дә минем көндөлеккә теркәлеп бара. Шигърият ни хәлдә бүгенге көндә, прозабыз ничек, безнең тәрҗемә өлкәсендә хәлләр ничек тора. Әле бу әдәбиятка каршы гына шул журналистикада хәлләребез ничек, матбугат ничек, яздыралармы, алдыралармы дип менә сез сорау биргән идегез. Чынлап та бөтенебезнең дә матбугатның хәле илдә ничек, бездә дә шулай дигән кебек инде, ләкин бар кайбер матбугатларның укучылары күбрәк була инде шул ук менә акчарлыклар, анда ирек мәйданнары, безнең гәҗитләр дигән кебек сүз дә юк. Безнең үзебезнең татмиде чыгарган журналлар арасында, гәҗитләр арасында да теге тиражлары зураклары бар, Сөембикә журналлары бик актив менән үзенең укучысын табып эшли. Шул ук балалар журналлары, Салават күперләре, Сабантуйлар, Ялкыннар да менә үз укучыларын табып әйбәт кенә тыйнак кына итеп эшләп күрсәтәләр. Сүз дә юк, һәрбер редакция тырыша инде укучысын табырга. Аның дөньясы вазгыяте шундый менә күреп торабыз бит әле. Вазгыять аркасында, бу пандемия аркасында хат ташучылар мәсьәләсе калкып чыкты. Почтальоннарның хезмәт хаклары түбән булу сәбәпле күп җирләрдә җавап алды. Күп җирләрдә менә шу безнең яздырган журналларның өелеп идәннәрдә өелеп тора диләр. Шунда килеп алалар, килеп алган кеше. Чөнки күбесе кешенең өенә чыга алмыйлар, хәдерәме чикләүләр кертелеп тора бит инде. Менә ул бөтенесе дә шушы тиражның кимүенә таба бара инде азрак. Менә бу интернетка матбугатның күчүе менә бу сезне борчыймы, я инде киресенчә ярыклашырга кирәк дип уйлыйсызмы? Мин аны әкренләп кайтыр дим, чөнки минем шундый үземнең күзәтүем бар. Куласа дигән әйбер бар, колесо дибез бит инде безнең татарча куласа дибез, дөнья куласа әйләнә дә бер баса диләр. Менә кайтырып әйләнеп. Менә ул бүгенге көндә менә монда тора. Бүген торган, аны берничә елда менә булай итеп әйләнеп төшә дә. Бүген укыман китаплар, журналлар бәлки менә дөнья бит күреп торабыз. Үзгәрә дә китә дөнья. Ярты сәгатьтә нәрсә буласын белмибез. Абит төштән соң нәрсә буласын белмибез әйме. Иртәгә нәрсә буласын. Кем белә әле бер 2-3 елдан бөтен кеше ябырып гәзит укый башлар. Шундый мөмкинлек килеп чыгар. Телевизорлар күрсәтте бит, Facebooklар сүнеп алды, тукталып алды. Бөтен әйбер тукталып алса кеше ничәгә тиеш. Ихтияҗ уяна укырга, укыр өчен синең бу әйберләрең булмаса, телевизорларны иләрен сүнсә бер вакытны, Instagramларың эшләми башласа әйме. Әзгенә ана ярты көн генә торды кешеләр үзе аңгырайышып
киттеләр дип әйтик инде. Шуның шикелле кайта чит илләрдә гәзитләр укыйлар, матбугатка кайту башланды, китапларга кайту башланды чит илләр. Без инде гадәттә татар акыл төштән соң дигән кебек, безнең инде ил инде ул әкренләп артка калыбрак бара. Ләкин бер 30 елга булырга мөмкин улаймы. Ләкин барыбер без алга таба барабыз. Алла башта киләчәктә китапта укыячаклар, гәзит, журналда укыячаклар. Шуңа күрә ничек тәне буның халәтендә сакларга тырышса кирәк. Әкренләп саклап баралса, бер üzülгәнне кире жалгауга бик авыр. Üzülгән жалгауга бик авыр. Шуңа күрә üzülмәскә тырышырга кирәк матбугатларны, китаплар чыгаруларны. Ул ана электе әйткәннәр, кино килә, театрлар бетә дигәннәр, театрлар кем бетте, кино бик була дигәннәр. Театрлар өчен Аллага шөкер, театр карый халык, безнең халык, театр карый торган халык. Без киноларның да бит индийскиларын гына, хинт киноларын гына карап үстек, сугыш турында кинолар карап, без шуңа күрә теге сойлап карый ала торган халык, мелодрама ярата торган халык безнең, комедия ярата торган халык әйме шуңа күрә. Ышанычыгыз зур. Әйе, күңелегез сүрелмәсен. Быел сезнең өчен икләтә юбилей, беренчедән инде менә журналның 30 еллыгы дип әйттек, һәм инде сезнең 60 яшьлегегез. Форсаттан файдаланып сезне котлап тәбрик итеп китәбез. Уңышлы еллар булсын. Уңышлы еллар булсын. Һәм шулай янып эшләгез. Барыбызга да исән сау булырга өчен бөтен нинди теләкләре бар. Телевизор караучыларның да, дус-ишләрнең, хәтта дошманнарның да бар теләкләре кабул булсын. Уңай булсын. Дошманнарга дигәндә инде мин әйбәт шарапта Аллаһ Тәгалә үзе теләкләрен кабул иттерә, әйбәт теләкләр булсын. Шулай булсын. Рәхмәт сезгә, уңышлы көннәр телибез. Рәхмәт. Бүгенге тапшыруыбызны без телевидение фондында сакланган Заһид Хәбибуллин әсәре белән тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.